إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل عليه وعلى آله تسليما كثيرا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون غلمنرны юктан бар кылып, безләрне барлыкка китергән, халык иткән Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак пәйгамбәре, тугры кулы һәм шәриф булган илчеседер. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насыйп итсә иде. Кемне Аллаһ Раббыбыз рәхимлеге белән, мәрхәмәтлеге белән туры юлга күндерсә, аны беркем дә адаштыра алмас. Кемне Раббыбыз гаделлеге белән туры юлдан яздырса, аны инде беркем дә һидаятка китерә алмас. Һәм Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "И иман китергән бәндәләр, тәкъвалы булыгыз, Аллаһтан хакыйкый курку белән куркыгыз, һәм бары тик мөселман булып кына үлегез", дип әйтте. Икенче бер аятында әйтә: "И кешеләр, Аллаһ сезне бер җаннан, бер кешедән яратты, һәм аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки, бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр", дип әйтә. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз Пәйгамбәрбез Мөхәммәдкә аерылып тора торган үзенчәлекләр бирде. Әйе, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям безнең кебек кеше иде, безнең кебек ашый иде, безнең кебек эчә иде, безнең кебек өйләнә һәм балалары була иде. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә аңа бездә булмаган өстенлекләрне бирде. Безгә хас булмаган үзенчәлекләрне бирде. Һәм шул үзенчәлекләрнең берсе Пәйгамбәребезгә җавамиул калим бирелде. Ягъни кыска гына сүзләр белән тирән мәгънәләрне аңлатып җиткерүе, зур хикмәтләрне бирү өстенлеге бирелде. Һәм шуңа күрә Аллаһ илчесе күп кенә хадисләрендә бер генә җөмләсе белән зур мәгънәләр аңлата, зур гыйльми файдалар бирә. Һәм шул хадисләрнең берсе, шул җавамиул калим, шул кыска итеп әйтелгән, ләкин зур мәгънәле булган хикмәтләрнең берсе Сахих Муслим хадисләр җыентыгында килә. Абу Хурайра, Аллаһ Тәгалә аннан риза булсын, Аллаһ илчесенең саллаллаһу алейхи ва саллям ушбу сүзләрен китерә. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Көчле мөмин зәгыйф мөмингә караганда хәерлерәктер, ләкин икесендә дә изгелек бар", дип әйтә. Һәм файда китергән эшләргә омтыл, Аллаһтан ярдәм сора, һәм көчсезлеккә, гаҗизлеккә бирелмә. Әгәр дә сиңа нинди дә булса каза килә калса, әгәр булай эшләсәм иде, если бы я сделал бы так, әгәр шулай эшләсәм иде, дип әйтмә, дип әйтә. Икенче төрле итеп әйт: Аллаһ тәкъдире һәм Аллаһ нәрсә теләсә шуны эшли, дип әйт. Чөнки
әгәр дигән сүз, если дигән сүз, ул шайтанга эшенә юлын ача дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, нә шушы кыска гына хадистә һәрбер җөмләсе тирән мәгънәгә ия булып тора. Һәм шул ук Пәйгамбәребезнең сүзе көчле булган мөмин, зәгыйф булган мөминнән хәерлерәктер дигән сүзе, әлбәттә мөхтәрәм җәмәгать, мөминнәр бер дәрәҗәдә булмаганлыгын күрсәтә. Мөминнәр аерыла, мөселманнар аерыла. Кемдер, мәсәлән, аны шундый үзенчәлекләре бар, кемнеңдер шундый, кемнеңдер җәмәгать көч өстенлеге бар. Нинди көч өстенлеге соң ул? Ул әлбәттә рухи көч, мөхтәрәм җәмәгать. Әлбәттә дин көче, әлбәттә иман көче. Чөнки әгәр дә кеше, мәсәлән, изгелек кылганда, һәм инде Аллаһ Раббыбызның кушкан әмерләрен үтәгәндә, кемдер фарызларын гына кыла, кемдер моңа өстәп сөннәтләрен, нәфилләрен, хәтта Аллаһ илчесе сирәк эшли торган гамәлләрен дә үти җәмәгать. Һәм бу кеше, әлбәттә, инде фарызларын гына үтәгән кешегә, инде сирәк кенә изгелек кыла торган кешегә берничек тә бер тигез булмас. Һәм шуңа күрә рухи көч, шуңа күрә изгелекләр көче, шуңа күрә дин көче бу җәмәгать кешене Пәйгамбәрбез әйткәнчә өстен күтәрде. Һәм зәгыйф мөмин, зәгыйф рухи көчле мөмингә караганда монысын хәерлерәк кылды. Һәм инде әлбәттә монда физик яктан да булган көч керә, чөнки иманы да булган. Һәм инде изгелекләр дә күп булган кеше, әгәр дә ул физик яктан да көчле булса, мөселманнарга үз кулы белән, үз көче белән, үз тәне белән файда китерә алса, әлбәттә бу мөминдә дә хәерлерәк бардыр. Әлбәттә бу мөминдә өстенрәктер. Әмма ләкин җәмәгать бицепс кына кабартып йөртү һәм шуның белән динең ноль булып йөрүе, бер изгелегең булмавы, бу сиңа бер файда да китермәс. Бәлки бу дөньяда нинди дә булса файда китерер, әмма ләкин ахирәттә файдасы булмаячак. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, рухи көч белән физик көч берләшкәндә кешегә өстенлек бирелә. Әмма ләкин физик яктан гына көчле булуы, ул әле аны алга алып бармый. Ләкин Аллаһ илчесе әйтә, ләкин икесендә дә хәерлерәк бар ди, икесендә дә изгелек, икесендә дә игелек бар ди. Зәгыйф булган мөминдә, көчле булган мөминдә. Ни өчен? Чөнки алар икесе дә мөминнәр. Аларны берләштерә торган эш, иман, Аллаһ Тәгаләгә ышану, менә шул җәмәгать аларда хәерлерәк бар ди. Аларда игелек бар, аларда изгелек бар, дип әйтә Аллаһ илчесе. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям алдагы сүзләре белән безнең тормышыбызны җайга сала торган бер җөмләсен әйтә. Файда китерә торган эшләргә омтыл ди. Ягъни динеңә булсынмы, дөньяңа булсынмы, нәрсә файда китерсә, шул эшләрне эшләргә ашык, тырыш. Һәм шуңа күрә динебездә тырышлык, динебездә омтылу, ул мактала, ул күркәм әйбер. Ләкин көчсезлек, гаҗизлек, күңелеңне төшереп утыру, кулларыңны асылындыру, ул динебездә макталмый торган, тиргәлә торган бер күренеш булып тора. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, динебезгә нәрсә файда китерсә, дөньябызга Аллаһ Раббыбыз куйган кысалар эчендә нәрсә файда китерсә, шул эшләрне эшләгәндә без җәмәгать омтылу күрсәтергә тиешбез. Һәм кешеләргә таянып, төшенкелектә утырып, алардан көтеп утыру җәмәгать, ул бер кашанда ислам диненең бер сыйфаты булмады. Һәм инде татар халкында еш кына искә алына торган бер әйтем, алма пеш, авызыма төш дигән сүзләр җәмәгать, ул мөселман авызыннан чыгарга тиеш түгел. Һәм Пәйгамбәрбез дә бу хакта нәрсә дип әйтә? Хәтта ярдәм иткәндә дә кешенең көче булып, матди яктан көче булып, ярдәм итүе, садака бирүе, кешегә нинди дә булса акча тапшыруы, ул җәмәгать нәрсә дип әйтте? Бирүче кул, алучы кулга караганда хәерлерәк дип әйтә.
Һәм шуңа күрә үз көчеңә таянырга, үз кәсебеңә таянырга, кешедән сорашып түгел, кешегә таянып түгел, кешедән өметләнеп түгел, үзең эшләвең җәмәгать менә шул була пәйгамбәребезнең безгә биргән насихаты. Һәм шуңа күрә менә шушы тырышлыкка омтыл, файда китерә торган эшләргә омтыл дип әйтә. Һәм шул ук җәмәгать дин эшләрендә дә нәкъ шулай. Динеңдәге булган эшләреңә нәрсә файда китерә? Иманыңны ныгытырга нәрсә сиңа файда китерә? Изгелекләреңне арттырырга сиңа нәрсә файда китерә? Шул эшләрне эшлә. Алардан коры калма. Һәм шуңа күрә кайсы бер кешеләр йортларында яталар. Бут күтәреп, түшәмгә төкереп яталар мәсәлән. Ул кеше җиңел генә җәннәткә керәм дип уйлыймыни? Бер эш эшләмичә, бер изгелек кылмыйча, бер тырышлык күрсәтмичә, җиңел генә җәннәткә кереп булырмыни дип уйлап утырамы ул җәмәгать? Юк, әлбәттә. Тырышлык күрсәтергә кирәк. Һәм шуңа күрә кыямәт көнендә Алла сакласын, әгәр дә мизанга үлчәүгә изгелекләреңне бер якка салып, гөнаһларыңны икенче якка салсалар, һәм изгелегең ялкаулыгың аркасында, изгелегең төшенкелегең аркасында, тырышлык булмау аркасында әз булып, гөнаһларың күп булса җәмәгать, бик тә фаҗигали күренеш булыр. Һәм Алла сакласын, җәһәннәмгә китерүче бер сәбәп булырга мөмкин. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә рөхсәт иткән эшләрдә, дөньябызга файда китерсә, рөхсәт ителгән эшләрдә, без ул эшләрне эшләгәндә омтылырга тиешбез. Тырышырга тиешбез. Гаиләбезне, үзебезне туендырырга тиешбез. Һәм шулай ук дине безгә нәрсә файда китерә, иманыбызны нәрсә ныгыта, шул эшләрне эшләргә ашыгырга тиешбез. Һәм мисал өчен мөхтәрәм җәмәгать, Гайса пәйгамбәрнең анасы Мәрьямне искә алыйк. Мәрьям анабыз, ул кешеләрдән еракка китеп, инде Аллаһ Тәгаләнең мөгъҗизасы рәвешле бер ирсез балага узгач һәм бала тапканда хәле бик авыр була. Һәм инде схваткалары килә, баласын таба. Һәм баласын тапканнан соң Аллаһ Тәгалә аңа былай ди, Мәрьям сүрәсендә 25-нче аятта: "Ва хуззи илейки биҗид'ин нахлати тусaqit алейки рутабан җанiyya". Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм пальма агачының кәүсәсен селкет дип әйтә, һәм сиңа яңа пешкән һәм инде җитешкән финик җимешләре коелачаклардыр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм уйлап карагыз, яңа гына бала тапкан хатын-кыз, аның күпме көче була? Нәрсә эшли ала ул? Ул арган хәлдә, инде шушындый мискин хәлендә булганда да Аллаһ Тәгалә әйтә, тырышлык күрсәт, әз генә булса да сәбәбен кыл. Нәтиҗәсе миннән булыр. Нәтиҗәсе нәрсә булыр? Әз генә булса да шушы агачны селкетергә тырыш, сиңа финик җимешләре йыгылып төшәрләр. Күп иттереп булыр, ашарыңа булыр дип әйтә. Һәм уйлап карагыз, менә шушы хатын, бала тапкан хатын, Аллаһ Тәгалә аңа пальма агачының кәүсәсен, ствол, шуны селкетти. Аны хәтта зур, таза ир кеше селкетә аламысың? Аны хәтта нинди дә булса көчле кеше, нинди дә булса көрәшче, боксер яки башка кешеләр селкетә алалармы шул әйбәтләп селкенсен өчен? Астыннан юк, әлбәттә. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Син бер адымны атла. Син сәбәбен кыл. Нәтиҗәсе Аллаһ Раббыбыз әйтә нәрсә ди? Сиңа ди җитлеккән, җитешкән, пешкән финик җимешләре куелырлар дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә хәтта шундый авыр вакытта да, бала тапканнан соң да төшенкелеккә бирелмә дип әйтә. Һәм инде буйыгып утырма дип әйтә. Тырышлык күрсәт, омтылу күрсәт. Һәм Аллаһ Тәгалә ризыгыңны сиңа мулдан бирер дип әйтелә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, ислам динендә безгә омтылу, тырышлык күрсәтү әмер ителгән. Инде гаҗизлектә, көчсезлектә утыру һәм бигрәк тә рухи көчсезлек халәтендә булу, ул җәмәгать безгә тыелган булып санала. Һәм шуңа күрә нәтиҗә ясыйбыз. Әгәр дә эшләрең уңышлы булуын теләсәң, җәмәгать, нәрсә эшлисең? Сәбәбен кыласың. Булдыра алган барлык эшләреңнең сәбәбен эшлисең, һәм инде эшең килеп чыксын өчен бөтен адымнарны да эшләргә тиешсең. Һәм шуңа күрә, әгәр дә авылда басуларга иген чәчә торган кеше
Көннәр буена йоклап ятса, инде вакытында эшкә чыкмаса, бу кешенең уңышы зур булырмы? Яки мисал өчен сатучы товар алып кайтмыйча, йоклап йөреп, көненә 2 сәгатькә генә кибетен ачып йөрсә, аңа зур табыш керәме соң? Юк, әлбәттә керми. Һәм шуңа күрә зур табыш алыр өчен ул кешеләр нәрсә эшләргә тиешләр? Әче таңнан турып, кояш байыганчыга хәтлек бүтән тырышлыкларын куерга тиешләр. Әз генә хәрәкәтләнгәндә генә, селкенгәндә генә Аллаһ Тәгалә нәрсә бирә? Аллаһ Тәгалә табышын бирергә тиеш. Һәм шул ук җәмәгать дин мәсьәләсендә дә намазларын килделе-киттеле укучылар, уразаларын инде аш килеш йөреп кенә, телләре, күзләре, колаклары ураза тотмаган кешеләр һәм инде башка бер изгелектә эшләмәгән кешене рәнҗетеп йөрүчеләр, алар җәмәгать уңышка ирешәбез дип уйларлармы? Алар җиңел генә җәннәтле буларбыз дип уйларлармы, мөхтәрәм җәмәгать? Юк. Һәм шуңа күрә тырышлык булырга тиеш. Һәм инде омтылу булырга тиеш. Шуның белән бер рәттән без кешеләр үзебездән тырышлык күрсәтәбез, омтылыш күрсәтәбез, сәбәпләрен кылабыз. Ләкин Аллаһ Тәгалә бу дөньяда, безнең тормышыбызда барлык эшләр Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире белән барганлыгын да белергә тиешбез. Аллаһ Раббыбыз галәмнәрне барлыкка китергәндә һәр нәрсәне билгеләде. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Инна кулла шайин халакнаху биқадар." Без һәр нәрсәне дип әйтә, аның тәкъдире, язмышы белән барлыкка китердек ди. Һәр нәрсәнең үз язмышы, үз тәкъдире, русча әйткәндә предопределение дип әйтәбез, аны судьба дип әйтәбез. Аны Аллаһ Тәгалә билгеләде. Һәм аны Аллаһ Тәгалә шулай җайлады. Һәм шуңа күрә нинди дә булса эшне эшләгәндә, сәбәпләрен кылганда, иң элек Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәллә. Аллаһ Тәгаләгә омтыл. Аллаһ Тәгаләгә ялвар. Аннан сора: "Я Раббым, бу сатуымда, я Раббым, бу эшемдә миңа бәрәкәтен бирсәң иде, файдасын бирсәң иде", дип Аллаһ Тәгаләгә без омтылабыз, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә бу дөньяларда без нәрсә генә эшләмик, ничек кенә технология ягыннан алга таба китмик, әмма ләкин Аллаһ рәхмәтесез, Аллаһ Тәгалә Раббыбызның тәрбиясез без җәмәгать әллә нәрсә эшли алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз безне ярдәменнән калдырса, бер әйбер дә эшли алмыйбыз һәм бер дә алга китеш була алмый. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, эш эшләгәндә аякларыбыз, кулларыбыз эшләсен, кирәклесен, анда сатуда булсынмы, анда мәсәлән, ни дә булса әйбер төзүдә булсынмы, яки башка төрле эшләрдә эшләсен. Әмма ләкин йөрәгебез Аллаһ Тәгалә белән бәйләнсен. Йөрәгебез Аллаһ Тәгаләгә таба карасын һәм йөрәгебез Аллаһ Тәгаләгә ялварсын, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шул булып тора, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләү дигән сүзнең мәгънәсе. Безнең татар халкында моны еш кына Аллаһка тапшырлык дип әйтәләр. Аллаһка тапшырдым, Аллаһка тәвәккәлләдем дигән сүзләрнең мәгънәсе нәрсә ул? Нәрсәсен син тапшырасың? Нәрсә эшләп син тәвәккәллисең? Ягъни син Аллаһка тәвәккәлләгәндә эшеңнең уңай нәтиҗәсен Аллаһтан көтәсең. Син сатуың булсын өчен, зур керем алыр өчен, табыш булсын өчен, бүтән сәбәпләрне кылырга мөҗиш. Бүтән нәрсәләрне эшләп бетергә мөмкинсең. Әмма ләкин ахырда ул килеп чыгамы, юкмы? Ахырдан табышы керәме, юкмы? Ахырдан файдасы буламы, юкмы икәнлеге Аллаһ Тәгалә кулында. Һәм шуңа күрә без бүтән сәбәпләрен кылып бетергәндә дә Аллаһка тәвәккәлләдек. Раббым, сиңа эшемне тапшырдым дип әйткәндә, я Раббым, бу эшемнең уңай нәтиҗәсен бирсәң иде, насыйп кылсаң иде, синнән генә өмет итәм дигән мәгънә була, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм ул чынлап та шулай. Бу галәмнәрнең хуҗасы, бу галәмнәрнең Раббысы һәм без җәмәгать аның милкендә яшибез. Һәм Аллаһка ялварыбыз, Аллаһ Тәгаләдән сораубыз, ул җәмәгать бу галәмнәрдәге Аллаһ Тәгалә байлыгыннан бер нәрсә дә киметми. Аллаһ Тәгаләнең кудрәтеннән, көченнән бер нәрсә дә зәгыйфлек бирми. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз көч-кудрәт иясе. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз көч-куәт иясе. Аллаһ Раббыбыз юмарт. Аллаһ Раббыбыз бай. Һәм Аллаһ Раббыбыз инде без аңа мөрәҗәгать иткәнне ярата.
Ул шуны тели һәм бездән дуганы теләп кала. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, без Аллаһ Тәгаләгә ялварганда, аннан сораганда, без җәмәгать үзебезнең эшебезне яхшы үтәлсен дип, тагын бер генә инде адымын атлыйбыз. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ илчесе әйткәнчә, гаҗизлектә калма, ягъни депрессиягә бирелеп, кулыңны төшереп утырма, һәм инде үзеңне дә кайгы чокырына кертмә, дип инде Аллаһ илчесе безгә әйтә. Һәм шуңа күрә, әгәр дә бу җирдә килеп чыкмаса, икенче җиреннән тырыш, икенче җирдә дә барга эшләп булмаса, өченче урыннан да эшләргә тырыш, һәм инде бер кашанда төшенкелеккә бирелмә, дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безгә әйтә, гаҗизлектә калма дип әйтә. ولا تعجز, гаҗизлектә, көчсезлектә булма дип әйтә. Чөнки, мөхтәрәм җәмәгать, төшенкелек ул шайтанның алдавы. Һәм тормышыбызны каралта торган, һәм ахиратны җимерә торган, инде җимерә алырлык бер эш булып тора. Һәм инде Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә инде Якуб алейһиссалам үз балаларына нәрсә дип әйтә? Аллаһ рәхмәтеннән өметегезне өзмәгез ди. Чөнки Аллаһ рәхмәтеннән өметне өзүчеләр, алар хәсрәттә булган кешеләр ди. Ягъни Аллаһ сакласын, кыямәттә хәсрәттә калган кешеләр булырга мөмкиннәр. Төшенкелеккә утырган кеше, ул үз-үзен тигеруш әйтмешли, накручивать итә әкренләп, әйме, бу эш килеп чыкмады, тигесе килеп чыкмады, депрессиясе барлыкка килә. Ул һаманда үзен күмә башлый. Ахыр чиктән нәрсәгә килеп җитәргә мөмкин? Аллаһ Тәгалә мине калдырды дигән сүзгә килеп җитәргә мөмкин. Аллаһ Тәгалә мине ярдәменнән калдырды, миңа бирми. Миңа инде всё, Аллаһ забыл про меня дип әйтүчеләр дә бар. Бу җәмәгать нәрсәгә китерә? Кешенең төшенкелеккә килеп, хәсрәттә калганга, хәсрәттә булуга китерә җәмәгать. Ахирәттә хәсрәттә булганнар, алар кемнәр? Алар җәһәннәм әһелләре булачаклар. Һәм Аллаһ Тәгалә безне бу эшләрдән, хәсрәткә төшүдән, төшенкелектән сакласын. Һәм шуңа күрә тормышыбызга һәм динебезгә файда китерә торган эшләргә омтылабыз, тырышабыз. Нәтиҗәсен Аллаһ Тәгаләдән көтәбез. Аллаһка ялварабыз. Әгәр дә нинди дә булса ки әйбер килеп чыкмаса, икенче без теләгәнчә булмаса, икенчесен эшләп карыйбыз һәм икенче юлларын да эзлибез. Шулай итеп Аллаһ илчесе дәвам итә һәм нәрсә ди? Әгәр дә берәр каза килә калса, син ди әйтмә, былай эшләсәм иде, әгәр моны эшләсәм иде, если бы я сделал бы так или поступил бы по-другому, дип шундый сүзләрне әйтмә дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ни өчен? Чөнки менә бу әгәр сүзе нәрсәгә китерә? Әгәр сүзе Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире ризасызлыгына китерә. Димәк, син иманга ышанасың, иманның 6 баганасы булганлыгын беләсең, һәм шулай ук бу дөньяда бар нәрсә Аллаһ Тәгалә тәкъдире белән булганлыгын беләсең. Әмма ләкин син, если бы, әгәр шулай булса иде, дип төшенкелеккә бирелеп утыруың, сине китерергә мөмкин менә шушы Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә ризасызлык күрсәтүгә җәмәгать. Һәм шулай ул шайтанга юллар ача дип әйтә Пәйгамбәрбез. Шайтан сиңа вәсвәсәсен биреп, сине төшенкелеккә төшереп, әйме, төрле уйлар, начар уйлар китереп, сине күмергә мөмкин. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез үткән эшеңә инде кайгырып, если, әгәр дигән сүзләреңне әйтмә дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм шуңа күрә әгәр сүзе начар мәгънәдә килсә, үкенү, сагыш, төшенкелек, гаҗизлек мәгънәсендә килсә, бу сүз тыелган сүз булып санала. Һәм без моны инде җөмләләребездә мондый сүзләрне әйтергә тиеш түгелбез. Үткән вакытта әгәр дә булай эшләсәм иде дигән сүз Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире, язмышы белән ризасызлыкны күрсәтергә мөмкин. Чөнки без аны үзгәртә алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз билгеләгән, куйган, һәм без тәэсир итә алмыйбыз. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, бу инде кешене тагын да аскарак батыруга китерә. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям безгә әйтә: "Ләкин әгәр дә син авыр эшкә юлыксаң, бәла казага юлыксаң, нәрсә дип әйт?" Аллаһ илчесе әйтә: "Аллаһ тәкъдире, кадаруллаһ ва ма ша фа'ал" дип әйтте. Ягъни бу Аллаһ Тәгалә тәкъдире. Һәм Аллаһ нәрсә тели, шуны эшли дип әйтегез, дип Пәйгамбәрбез безгә куша.
Ягъни без буйсынабыз, без Аллаһ Тәгаләгә инде башыбызны иябез һәм аның әмере белән, һәм аның теләге белән, һәм аның тәкъдире белән барганлыгын беләбез. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребез дә ул бездән күпмегә өстен иде. Ул да тормышында ул теләгәнчә генә булмады. Ул да тормышында гел рәхәтлектә генә булмады. Аның җәмәгать гаиләсендә бар иде яраткан абыйсы, атасының абыйсы Әбу Талиб. Ул аны саклады, ул аңа ярдәмче булды, ул аның белән бергә өстәлне утырып ашады, ул аңа якын иде. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям Әбу Талибтан бик каты яратты. Әмма ләкин үлгәндә дә иманга китерә алмыйча бик каты кайгырды. Һәм Әбу Талиб мөшрикләр үлеме белән үлде, иманга килмәде. Ла илаһа иллаллаһ дип әйтмәде. Һәм шуңа күрә пәйгамбәребез дә күпме генә тырышса да тормышта теләгәнен башкара алмады. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә ничек билгеләгән шулай дәвам итә. Аллаһ Тәгалә тәкъдирен ничек куйган шулай дәвам итә. Һәм шуңа күрә без дә җәмәгать, үз эшләребездә дә җәмәгать инде без теләгәнчә генә булмый. Без ниятләгәнчә генә килеп чыкмый. Һәм шуңа күрә әлбәттә тырышырга тиешбез, үзгәртергә, тырышырга сәбәпләрен кылырга тиешбез. Әмма ләкин Аллаһ тәкъдире белән булганлыгын һәр вакытта исебездә тотырга тиешбез. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, дөньябызда Аллаһ алдан билгеләп куйган тәкъдир, предопределение буенча яшәвен дәвам итә. Һәм без дә моны кабул итеп Аллаһка буйсынырга тиешбез. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз һәммәбезне дә бәла казалардан сакласа иде, һәм инде эшләнә торган эшләребезгә бәрәкәт, муллык насыйп итсә иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.